Hey, bizimle kıtlık gelir cidden. Hey, bizim de ezer esin ezer. Hey, selam Şulpan. O Ruslan, selam. Sen işte bugün şu erkek geldin. Sen koyda yürüyorsun, deyinle tezirek başlayıp biz mekeni kuptenden seni kütüp duramın da. Sen koya oşığasın şul kadar. Koy aşığı ne tapşırının başlara gerek. Bugün birinciden sele tapşırı. İkinciden benim sana ot yanalığım var. Tezirek başlayıp. Yok, şeyde eğitimde alıyorsun. Yok, ayda başlıyor. Hürmetli tomoshachilar, efirda sizde, bizde zorag'ib ketgan voqealarga boy bo'lgan topshiriq salat. Hem bugün sizin bilen seletlemeyin Çolpan. Hem seletleri olsan talaşakbız. Gittik. No, sileyim mi? Ne sileyinde suzasan tamam. Ay, son çıklı silir gidip bilmem sizden boşlarga ekene. Şulpan, гадәттә калган кешеләр башынан башлыйлар һәр вакыйганы. Yara. Kıskası. Әйе. Bana şunday haber gelip işte. Men hislerimni içine tutalmayayım. Sikresi kile, siylesi kile. Şulpan, сөйлесің келмесе сөйлеме. Yarar indi yara sileyim. Ensemem. Ayda tamam. İlziye. Yayda bana buldu. Tadam! Koy Silziye basın edip bizden İlziye. Ruslan, yıl edem ana bulup bu betsiyatliler için en zor bülek, en zor isim. Ne gördün mü? Bizden şimdi akıllı, unlan bulgan dostumuz var. Aytmadı endi Şulpan. Эми сихар хисләнеп, эмоциялар белән сөйләп ташлаган, эми барса булган чыгар. Сен мөмкинме хәзер менә ипләп, барса җентекләп аңгатып сөйләргә, чөнки бу вакыйга үзенчә бик кызык булып ишетелә. Yok endi Ruslan, benim hәзер хисләрем тагып тора, мен тынычлыкка сөйләмим. Әйдә, миңа хәзер безнең хәбәрчеләрбез ярдәм итсен. Әйдә, барыбыз. Samruh Yıl премиясының ең көтіп алынған номинациясы Yıl Айдаманы. Аны Айдаманнар ярышында сайлап алалар. Мұнда жейгісмен олар үшендігіне нәтиже ясала. Бұл да Айдаманнарны түрлі бәйгелерде сынап қарадылар. 2021 yılda мен өзім Yıl Айдаманы исеменә лайык булдым һәм узган елдан башлап шушы ярышта жюри әгъзасы буларак катнашам һәм шуны әйтәсем килә, елдан ел катнашучыларның әзерлек дәрәҗәсе арта бара, барысы да зур әзерлек белән тырышып, ныклап шушы исем өчен көрәшергә дисәм дә ялгыш булмас киләләр һәм үзләрен максималь рәвештә бар яклап та күрсәтергә, ачып бирергә, нинди дә булса тәҗрибә алып кайтырга тырышалар. Һәркем биредә һәр мизгелен файдалы уздырырга һәм үзенә җиңү өчен генә түгел, ниндидер файдалы сыйфатлар да тупларга тырышалар. Үзем дә аларның урынында булганга күрә катнашучыларны бик яхшы аңлыйм һәм кай вакыт аларның теге куркуы сизелә, әлбәттә, аларның оялуы сизелә, ләкин шулай да барысы да бик тырышып әзерләнгәннәр һәм бик матур чыгыш ясадылар. Шуңа күрә җиңүчене сайлау бер генә дә җиңел булмады. Ләкин монда безгә критерийлар һәм жюри әгъзаларының күп булуы ярдәм итә. Бергә без уртак фикергә килеп, җиңүчене ачыклый алдык. Айдаманнар ярышында Премьер лига һәм Беренче лига бар. Премьер лигада безнең тәҗрибәле Айдаманнар катнаша, инде Беренче лигада Айдаман тәҗрибәсе булмаган кешеләр үзләренең кешеләрен сыный һәм алар киләчәктә дә Айдаман булу юлына баса. Безнең төп конкурслар ул да булса шәмчекләр үткәрү, кичке чаралар әзерләү, төркем вакытларын, төркем уеннарын әзерләү, шулай ук әтиәниләр белән, балалар белән аралашу, гомумән педагогик очракларны чишү һәм инде әлбәттә иҗади сәләтләрне күрсәтү, үзеңне сәхнәдә тоту да бар. Төрле яктан Айдаманнарыбызны сынап карыйбыз. Конкурс нәтиҗәсендә без һәрбер конкурс өчен җиңүче сайлыйбыз һәм аңа махсус бүләк, медаль тапшырабыз. Һәм инде безнең бөтен конкурс нәтиҗәсендә Yıl Айдаманы билгеләнә.
Гомумән бу җиңү минем өчен бик көтелмәгән булды. Инде җиңүченең исемен игълан итәргә дип менә басып торганда да мин инде башка кешеләр өчен теге кул чабырга һәм гомумән алар өчен шатланырга дип инде кулларымны булай әзерләп тора идем. Минем исемне әйткәчтен мин теге үземне мин йоклыйм әллә дип теге хис иттем, гомумән ышанмадым. Һәм әле күп вакыт мин шунда язып янында басып торганда да ул теге кубокны кулыма ала алмадым дигәндәй. Ел әйдәманы булыр өчен миңа ике әйбер булышты дип уйлыйм. Беренчедән инде ул әлбәттә база, гомумән әйдәман нәрсәләргә ия булырга тиеш, нинди сыйфатларга, нәрсәләр белергә тиеш икән инде. Икенчедән инде ул әлбәттә үзең булу һәм мин биредә ничек мин тормышта да мин биредә дә үзем шулай күрсәттем. Аңа калса бу ике фактор миңа ярдәм иткән дип уйлыйм. Җилләр исә суларга кояшны аялыштыра. Кайдандыр гылым түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә балкыштыра. Туры юллар, урау юллар, айыра һәм кавыштыра. Өмет дигән йолдыз сүнсә, кайгыларга савыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сагыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сагыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сабыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңлем түремдә сабыштыра.
Koydandır gönlüm türünden yıldızın nuru ağıp durur. Mene biter Ruslan. Elziye o qırğada yeri. Video yazmalara düşü. Hele vaqt tapıp tezgine yıl aydan bo'lib ta qo'ydi. Şupanma bir de optrisi yok çünkü o senete konuşuyor bolalar, yeşler ama alar bitmedi sverх kişiler, yani kiber kişiler de bitirgen mümkün çünkü onlar gadati kişi ölgürmegen, bulduralmagan işlerini de jinaulab barsında başkarıp çıqalalar. Yaşıl. Hem şuna tağın bir delil. Elimne kütten tülgüne Selet Batır bazasında tübek ara Gennadiy Aygi hem Qavi Laty Borislari oşiq edebi konkurs ötkerildi. Hem elegi konkurs bu yıl birinci tapqır uzdi. Elimine birinci tapqır uzduruluna qaramasdan da qatnaşuvchilar bik ko'p bo'ldi ve Tatariston Respublikasi, Chuvashiya Respublikasida kelgan vakiller, endi tanilgan san'at ülkesinde ishlagan kishilardan ustaxonalarında qatnashdilar, treninglarni o'zdilar hamda shulay o'z ishlarini tanilgan shaxslardan kengashlarda eshitdilar. Aytulari kelasi video yozmada. Qaraymiz. Barınızga da selam. Biz sizin bilen Chuvashiya Respublikasının Batır rayonunda hem biride birinci regionara Gennadiy Aygi hem Qavi Laty Borislari oşiq edebi konkursuza. Haydan zələ onun işi quzğanan biz sizin bilen birgelep qarab ketdik. Gennadiy Aygi hem Qavi Laty Borislari konkursu 51-gine tapqır uzdurulsa da, onda qatnaşırga tilәүчеләр sаны şoqtый күп булган. Uyuşturu Komiteti Tatariston rayonlarından hem Chuvashiya Respublikasından 200'den artık variza, 300'den artık iş kabul etip algan. Gümümileştirip aytkanda, әлеге konkurs яшьләр арасында айрым кызыксыну уяткан. Biz bugün менә мастер-класс булды, үзара аралашу булды конкурста катнашучылар белән. Үзебезнең теләкләребезне, тәкъдимнәребезне җиткердек, алар бик яратып, теләп кабул иттеләр. Кулына каләм алган баладан да бәхетле бала юктыр минемчә. Чөнки ул бала михрибанлы, мәрхәмәтле булып үсә. Сегодня я увидела здесь, мне очень понравилось, татарские девочки, мальчики татарские именно с таким дружелюбием относились к чувашским школьникам. У них разносторонние интересы, между собой они общаются и делятся, скажем, знанием, своим знанием, а это очень полезно. Бәйгенең шартлары буенча чуваш һәм татар телләрендә иҗат итүчеләр арасында беренче, икенче, өченче урыннар һәм махсус бүләк алучылардан тыш гран-при ияләре дә ачыкланды. Татар телендә язучылар арасында әлеге исемне Лиана Шәйгәрдәнова яуласа, чуваш телендә иҗат итүчеләрдән бу исемгә Дарья Титова лаек булды. Әлбәттә, мин бик шатландым. Йөрәгем нык итеп тибә башлады. Күзләрдә ут балкый, елмаю. Беренче әсәрләрем ул шигырьләр иде. Ул да булса беренче сыйныфта өй эшләре бирәләр иде шундый. Мин илһамымны гаиләдән, дусларымнан, табигатьтән дә әлбәттә алам. Һәм инде менә бу төп чыганаклар. Karışın, senin matır gözleri, yüreğime mayda yata, kızım diyen sözleri.
Senin yumuşak kulların sıypap Allah herdini. Senin motor sözlerini işitemin herdini. Yaşa en iyi şatlanır. Gemir bittiz üter. Yıllar öder Allah bilsin. Sine anıklar gider. Yetişme diye ağıl ya gülge. Şişme yüzüme dişesem başkanı gider gülge. Ağları şişme geliyor güzel. Güzel o güzel. Güzel o güzel. Konkurs tamam, жеңүүчүлөр белгili, яңа дуслар табылды. Хәзер инде киләсе елда да очрашырга насыйп булсын дип телисе генә кала. Биздән кабат күрешербез. Шундый матур күренеш. Сәләт милләтләр дуслыгы арасында да күпер булып тора. Әлбәттә инде мин әлеге бәйгедә катнашмадым, ләкин сизеп торам. Татарлар һәм чуашлар берничә көн эчендә шуны тыгыз эш алып барып, минемчә күп елларга дуслык булдырганнардыр. Сәләттә андый бәйгеләр бик күп булып торалар. Алар менә республикалар арасында, милләтләр арасында түгел, төрле өлкә вәкилләре арасында да ныклы дуслык төзиләр. Ничек инде? Ничек инде? Мәсәлән, менә күз алып торыйк, Бикафест, Бикафест быел 22-нче тапкыр уздырыла. Димәк, 22 ел дәвамында Бикафестта шагыйрьләр, җырчылар, шагыйрьләр белән, тыгыз элемтә ясап, бергә иҗат итеп, ныклы дуслык күпере булдыралар. Карале, Руслан, мин үзем әллә ни профессионал булмасам да, шигырь сөйләргә яратам бит. Бәлки катнашып карарбыз. Бәлки катнашып карарым. Шуңа менә кайфың бузасым килмәйме? Тик кызганча каршы быел гаризалар 19 ноябрьгә кадәр генә кабул ителдеме? Син быел экраннар аша әлеге бәйге турында күзәтеп барымы? Әзерлән, һәм киләсе елга инде бөтен иҗатыңны көчеңне җыеп катнашырсың. Моңа җиңерсең дә. Килештек. Хәзергә видеосына тукталып алыйк. Ижад. Сәләтнең чираттагы ижад проекты белән танышачакбыз. Карыйбыз. Илза бераз Бикафест фестиваль турында безгә сөйләп китәле. Бу инде безнең 22-нче тапкыр үткәрелә торган, безнең сәләт дустыбыз танылган Барт Рөстәм абый Бикмуллин исемен йөртә торган музыка һәм шигърияткә багышланган республика күләм фестивалебез була. Иң баштан инде әлбәттә безнең катнашучылар музыка һәм әдәбият юнәлешеннән сайлап алу этапларын узачаклар, аннары аларны төрле мастер-класслар көтә, әлбәттә күңелләшү программасы һәм иң мөһим момент ул безнең гала-концерт. Иң-иңнәре безнең анда чыгыш ясаячаклар. Әлеге фестивальдә кемнәр катнаша ала икән? Безнең фестивальдә инде 12 яшьтән алып 25 яшькә кадәр мәктәп укучылары, студентлар, гомумән иҗатка гашык булган һәркем үз сәләтен күрсәтә ала. Жюри әгъзаларына килгәндә, алар арасында республикабызның ат казанган һәм халык артистлары, язучылар берлеге әгъзалары әлбәттә, Дарима Ибрагимова, Рамиса Имәт, Резида Саляхова. Менә Илюза бүләкләрне барыбыз да яратабыз, име? Менә сезнең бәйгедә дә бүләкләр каралганмы? Безнең инде әлбәттә 1-нче, 2-нче, 3-нче урын яулаган лауреатларыбыз булачак, махсус бүләкләр биреләчәк, һәм аларның иң зуры 2 юнәлештә дә гран-при иясе. Әлбәттә барлык бәйгеләрдә кебек безнең фестивальдә дә бүләкләр каралган безнең җиңүчеләр өчен. Ул инде безнең партнерларыбыздан нинди бүләкләр икәне сер булып калсын. Әлеге фестивальдән кемнәр чыккан? Гомумән бүгенге көндә танылган артистлар бармы? Безнең фестивалебез инде 22-нче тапкыр үткәрелгәнгә, аннан чыккан иҗат кешеләре бик күп. Аларга килсәк, ул инде Илназ Абысафиуллин, Лейсән Парсентьева, Илдус Апаминуллина, Асыл Яр, Инсаф Ганибаев, Лейла Фаяз һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Алар инде бик күп һәм еллар уза бара, алар безгә жюри әгъзалары буларак кайталар һәм без аларны безнең фестивальдә яңадан күрүгә бик шат. Фестиваль 22-нче тапкыр бара дидең, әмма быел нинди яңалыклар гомумән каралган? Безнең традиция дисәк тә була, безнең фестиваль хәзер инде йолдызлы базасында үткәрелә. Елдан-ел безнең программа көчәя бара һәм быелның үзенчәлеге ул фестивальне 3 көн үткәрү. Әлбәттә кызыклы остаханәләр, очрашулар, гала-концерт программа бик кызыклы, шуңа без инде көнне дә арттырырга булдык. Фестиваль турында күп сөйләргә була, миңа калса аны күрергә кирәк һәм әйдәгез әле бергәләп дуслар, былтыргы Бикафест фестиваленә дә күз салып алыйк.
Мен келесі жылға hiç шексіз қатнашам. Шулай деп сөйлештік түгім сен білен. Лекен шығыр білен түгіл, әжер білен. Шолпан, сен нәрсе селетте болған тұрмышымыз башынан оқ жеңілі білен башламақшы боласың ма әлі? Некі жеңілі болсын, көріптір жеңіп қайта шақымын. Білесің ме неге? Чөнки мен әзірлікні қазірік башламын. Шолпан, әзірлікні башларсың, тек практикадан ғана башламайым, қар жерларға керек мелі. Башта әзірек теориясын үйренінде мәселен, біреу жырлай білген кішінің жырлағанын тыңлап болсын. Әлі сен жырлап кіртесің бе? Шолпан, менің әлі өзіме де теорияны үйренерге керек жер бойынша әдірсін еткенде. Жоқ, мен сен жырлап көрсетмеймін, тек мен сені әлігі шағышта жырсыз қалдырмайым. Sizinin olda jırılarga sana doğaş dile girek. Oy canı boşana istediğinin dicere girek. Qozon bog'cha sara yo'la bağanalar şirşe. Qozon bog'cha sara yo'la bağanalar şirşe. Ey bağanalar şirşe. Maşa qızğamın nertişse sizde bulursa jirşe. Oy canı boşana sizde bulursa jirşe. Mayutkenga qayg'irmag'iz bizni yashg'imir o'ta. Oy joni bojoni bizni yashg'imir o'ta. Bizni yo'llar ko'ya o'lani qora bu daraga kerak. Bizni yo'llar ko'ya o'lani qora bu daraga kerak. Ey qora bu daraga kerak. Jir bilmagan jir siymagan bizni qozonda siyrak. Oy joni bojoni bizni qozonda siyrak. Mana bu motivatsiya ishmasam, kelasi festival tezroq jetsin edi. Шолпан, сен қоя қошығасың қадар. Әлігі фестиваль бошланып қана кетті, сен енді келесі фестивальға қошығасың. Қайыр әйбірінің өз уақыты бұла. Қазір нәрсе уақыты? Қазір Шолпан қызғаныш, қоршы деп әйтегенде топшыруыны тәмамлау уақыты келіп жетті. Тек сен де қам тамашашыларда бірді кейфігізіне түшірмегіз. Міне бүгінгі топшыру нешік тез ұзды, шулай келесі топшырулар тез келіп жетті. Біз сізні яңадан яңа қызықты уақиғаларды таныстырашақпыз. Шындай үмітлер білен біз бүгінгі сізінен сау болашабыз. Топшыру тәмамлана, сәлет біздің үйректерде қала. Келесі шырашыларға қадыр. Хош. Hey, bizine kıttık gelip jittenme. Hey, bizinde ezer esin ezer.